Сәлем дусларым, шаяннарым. Сезнең иҗат тормышыгызда баскыч булган тапшыруны башлап җибәрәбез. Ә менә сезне әлегә җибәрмибез. Аз гына булса да экран янында булуыгызны сорыйбыз. Чөнки эфирда җырлы селфи тапшыруы һәм без башлыйбыз. Дусларым, сез китап укырга яратасызмы? Мәсәлән, мин бик яратам. Аның битләренә шумып, геройлар өчен кайгырып яисә шатланып, үзең дә төрле хисләр белән туласың. Өстәвенә ул кешене рухи яктан баета. Әлбәттә, китап укырга яраткан балалар гадәттә әдәплерәк тә, тәртиплерәк тә һәм акыллырак булалар. Шуңа без үзебезнең тамашачыларыбызга китап укырга киңәш итәбез. Ничек инде сез җырлы тапшыруда китап уку турында сөйлисез дип әйтергә мөмкинсез? Әйе, әлбәттә сезнең сүзләрдә дөреслек бар, ләкин шуны әйтәсе килә. Китап ул иң яхшы илһам чыганагы. Композиторлар һәм айруча шагыйрьләр өчен иң якын дус. Китап укыган саен камилләшәсең, яңа дөньялар ачасың. Нинди генә иҗат төры белән шөгыльләнсәгез дә, нигездә китап ята. Ә нигезегез ныклы булсын. Китапка мәдхияләр укый-укый без үткән тапшыруда килеп чыккан клипка күз салып алыйк. Заманалар үзгәрә, нәшрияттә басылган китапларны электрон китаплар алмаштыра, ләкин әсәрләрнең укучыга нинди ысул белән барып җитүе бер дә мөһим түгел. Ә инде кеше телефоннан китап укыймы яисә кәгазь битләрне актарамы, анысы инде һәркемнең үз эше. Әлбәттә, заман технологияләре тормышны җиңеләйтер өчен, тормышны гына түгел, хәтта букшаларыгызны җиңеләйтер өчен ясалган гади генә җиһаз күп кенә авыр китапларны алмаштыра ала.
Әле ул җиһазлар сезгә безнең тапшыруларда катнашырга да ярдәм итә. Менә безнең дусларыбыз да биремнәрне нәкъ менә шул смартфоннарга төшереп безгә җибәрәләр. Менә үткән тапшыруда да сезгә шундый бирем куйган идек. Sine gene күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның кар суы, минем йөрәк яр суы. Алматаның кар суы, минем йөрәк яр суы. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның таулары, өзеләдер кайыш баулары. Алматаның таулары, өзеләдер кайыш баулары. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә, сине генә, сине генә, сине генә, сине генә күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Димәк, безнең тапшыруда катнашучылар да һәммәсе дә китап укырга ярата дип ышанып калабыз. Чөнки безнең биремнәрне үтәр өчен үҗәт, тырыш кеше булырга кирәк. Мисал өчен, бер дубль төшердегез, сезгә ошамады. Икенче дубль төшереп карарга уйладыгыз, анысында сүзләр оныттыгыз. Өченче тапкыр төшереп карарга уйлаганда инде телефонның батарейкасы утырды. Браз зарядка җыйганын көттегез, тагын төшереп карарга булдыгыз, һәм инде менә тәмам дигәндә генә бүлмәгә әниегез килеп керде. Кыскасы, бу халәтләрне бик әйбәт беләбез. Ә менә китап уку нәкъ менә бу эштә кирәк булган сыйфатларга өйрәтә. Үҗәтлек, тырышлык һәм иң мөһиме эшеңне ахырына җиткерү. Менә хәзер эшләрен ахырына җиткергән катнашучылар белән танышып китик. Һәм беренче катнашучы. Алматаны алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Алматаны алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Икенче катнашучы. Алматаның кар суы, биек таулардан килә. Алматаның кар суы, биек таулардан килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Өченче катнашучы. Дүртенче катнашучы. Алматаның таулары, өстә таның таулары. Алматаның таулары, өстә кар баулары. Сине көтәм, сине сагынам, сине күрәсем килә. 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 Безнең тапшыруыбызда да әсәрләрдәге кебек геройлар бер-бер артлы барлыкка килеп торалар. Геройларга күнегергә, аларның холыклары нинди булуын белергә кирәк. Без дә шулай һәрбер катнашучы белән аерым-аерым таныштырабыз. Сез аларның җырлауларын бәялисез, ә инде җырларын исегездә калдырасыз. Ә аннары без ул катнашучылар белән бер матур гына клип җыябыз. Менә ул клипның вакыты да килеп җитте. Әйдәгез әле бергәләп безгә таныш булган геройлар белән клипны карап алыйк.
Әгәр дә сез дә безнең тапшыруыбыз герое буласыгыз килсә, герой сүзен бу очракта бөтен мәгънәдә аңларга була. Катнашучы мәгънәсендә дә, шулай ук каһарман мәгънәсендә дә. Үз-үзен җиңгән кешене чын-чынлап каһарман дип әйтергә мөмкин. Сезгә мотивация бирдек, хәзер инде әйдәгез киләсе тапшыруга да өй эшен карап алыйк. Бүгенгә шул иде, дуслар. Сездән видеоларны көтеп калабыз. Аларны менә монда салыгыз, һәм инде шулай ук Instagram шелтәрендә дә без биремнәрне кабатлап барабыз. Шулай ук интернет шелтәрен актив кулланучылар өчен безнең тапшыруыбыз YouTube'та да бар. Язылырга онытмагыз. Акыллы һәм мәгънәле китаплар укыгыз һәм моңлы җырлар тыңлагыз. Сау булыгыз!